Сәлем, дуслар, шаяннар. Баршыгызга да жырлы кайнар селфилар. Әйдәле. Сиңа да селфи. Сиңа да селфи һәм сиңа да селфи. Ләкин булды җитәр. Минем телефон бер генә, ләкин сез бит күп. Барыгызга да минем телефонның хәтере җитмәс. Әмма сезнең селфилы җырларыгызны күрсәтергә безнең мөмкинлегебез бар. Эфирда җырлы селфи тапшыруы һәм без башлыйбыз. Эх, көткәнсездер безнең тапшыруыбызны. Айрыша безгә видеоларын иң беренче булып җибәрүчләр безнең чыгарылышны зарыгып көтә. Кайчан инде мине күрсәтерләр микән? Беренчесе бик уңышлы булмады бугай, әллә тагын бер тапкыр җибәреп карыйм микән дип кайберләрегез шикләнәләрдер. Һич тә борчылмагыз, шаяннарым. Сезнең видеоларыгыз искиткеч. Бу сүзләремә дәлил итеп, үткән тапшыруда булган клипны тәкъдим итәсем килә. Һәм сез минем алдашмаганымны шул чак аңларсыз. Карыйбыз. Галимнәр бүгенге көнгә хәтле җырлау талантын кайдан килгәнен төгәл әйтә алмыйлар. Кемдер әйтә, ул нәселдән килә ди. Алай дисәң, бердә еш кына җырлый белмәгән әти-әниләрнең шундый талантлы балалары туа. Кемдер әйтә, кичкенә чактан дөрес итеп җырлаган, моңлы көйләр тыңлаган баланың бу таланты үсеш ала ди. Төгәл формула юк. Кемдер әйтә, кичкенәдән үк, бишектән үк җыр белән, моңлы көй белән шылганып, үзе дә җырлаган балалар үскәч тә бу талантларын югалтмыйлар ди. Икенче мәсьәлә ул тамашачыларның мәхәббәте. Кемдер мисал өчен бик үк дөрес җырлый белмәсә дә, халык аны ярата. Кемдер бәлки искиткеч талант ияседер, тик аның кем икәнен дә белмиләр. Шуңа үзеңнең талантыңны күрсәтә дә белергә кирәк. Без менә шуңа өйрәтәбез дә. Талантыңны күрсәтә белергә, оннан оялмаска, камерадан курыкмаска һәм башка мәшһүр кеше өчен хас сыйфатлар. Моны эшләр өчен безгә дусларыбыз булыша. Алар сезгә рәхәтләнеп, биремнәр яздырып җибәреп торалар. Менә үткән тапшыруныгы.
Инде дусларым, шаяннарым, сездән килгән видеолар белән берничә мизгелдән таныша башлыйбыз. Ләкин танышыр алдыннан сезне алдан ук мактап куясы килә. Безнең бер тапшыру белән икенче тапшыру арасы бер атна, ягъни 7 көн. Сезгә биремне алганнан соң, аны 4-5 көн эчендә өйрәнеп, безгә видеога төшереп, менә бу адреска җибәрергә кирәк. Шул вакыт эчендә җырны табып, аны өйрәнеп, видеога төшереп безгә җибәрергә өлгерәсез икән, сез һичшиксез мактауга лаек дуслар. Безнең шаяннарыбыз бик өлгер, ә иң мөһиме талантлы. Әйдәгез әле бүгенге тапшыруның геройлары белән танышуны башлап җибәрик. Беренче катнашучы. İkinci katnaşışı. Üçüncü katnaşışı. Bakşalarda şeşek atta sen oturtkan birlege. Bakşalarda şeşek atta sen oturtkan birlege. Olda sine kette zaman dikilmişsen birgene. Olda sine kette zaman dikilmişsen birgene. Birlegenim birlegen sağındırdın birgene. Birlegenim birlegen sağındırdın birgene. Hem nihayet dördüncü katnaşışı. Bugün günler işlerinde seni kurdu birgene. Bugün günler işlerinde seni kurdu birgene. Singalıyla şakırcan diye bana birgene. Singalıyla şakırcan diye bana birgene. Birgene birgene, singalıyla birgene. Demek, барлык катнашучылар да үй эшләрен җиренә җиткереп үтәгән дисәк була. Әфәрин аларга. Бәлки, сез аларга алкышлагансыздыр да. Ә алар белән тагын бер кат сокланып алырга беркем дә каршы түгелдер дип уйлыйм. Шул ният белән без тулы бер клип җыярга булдык. Әйдәгез бергәләшеп карап үтик. Bakşalarda şeşek otta sen oturtkan birlege. Bakşalarda şeşek otta sen oturtkan birlege. Birlegen
Бирем дуслар. Хәзер инде блокнот белән ручка артыннан чабып килсәгез, бик тә шәп булыр. Тиз генә йөгереп килегез, чөнки язып алсагыз, күпкә әйбәтрәк булыр. Инде заманчалар өчен әлеге дә баягы телефоннарыгызны чыгара аласыз. Киләсе тапшыруга бирем менә мондый булачак. Жырла жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Жырла жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Hey, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаны, сандугач теле кирәк. Упакалсан юлларының баганалары шыршы. Упакалсан юлларының баганалары шыршы. Hey, баганалары шыршы. Башларыга моңнар төшсә, сездә булырсыз җырчы. Ай җаны, сездә булырсыз җырчы. Mayütte de jejite. Ay mayütte de jejite. Hey, mayütte de jejite. Mayütkenge kaygırmağız bizning yaş günlerütte. Ay jani, bizning yaş günlerütte. Bizning yollar koyu ölen kara güterge kirek. Bizning yollar koyu ölen kara güterge kirek. Hey, kara güterge kirek. Jır bilmegen, jır siymegen bizning tatarda sirek. Ay jani, bizning tatarda sirek. Инде дусларым, шаяннарым, үткән тапшырудагы клипны карап үттек. Яңа җырны өйрәндек һәм дә киләсе тапшыруга да җырны бирем итеп алдык. Хәзер инде сезнең белән саубулашасы гына кала. Инде саубулашыр алдыннан сезгә искә төшереп үтәм. Mail адресы, видеоларны анда көтеп калабыз. Instagram шилтәре, безне күзәтеп барыгыз, лайклар куегыз. Һәм инде җырлап яшәгез, нәни дусларым. Сау булыгыз!